интеллектуаль күңелле тапшыруының иҗат төркеме сезне кайнар сәламнәр белән каршы ала. Без янә бер тапшыруны башлыйбыз һәм менә безнең катнашчыларыбыз. Менә алар. Берсеннән берсе чибәр, берсеннән берсе матур, күреп батыр егетләр бүген безнең яныбызда. Уенга әзермесез? Әйе. Миңа калса сез һәр нәрсәгә дә әзер, шулаймы? Әйе. Нәкъ шулай. Шундый көрән тавышлар бүген ике яклап миннән. Егетләр, сезнең белән танышырга ашыгабыз. 7 лицей укучылары безнең арабызда бүген һәм без сезгә сүзен тапшырабыз. Исәнмесез, минем исемем Амиль. Мин 8 класс укучысы, бөтенебез кебек. Һәм мин тарих белән шөгыльләнәм. Тагын мин актер буласым килә минем. Һәм шул. Шул. Әйе. Амиль, каршы алабыз сине һәм танышабыз синең командашларың белән. Минем исемем Әмирхан. Мин Карап куйды, оныткан шикелле. Минем исемем Бүген мин Әмирхан. Минем исемем Әмирхан. Мин 8 класс укучысы. Ага. Һәм мин экономика белән шөгыльләнәм. Экономика белән шөгыльләнәсең. Ярар. Каршы алабыз сине. Тагын әйтәсе килгән сүзләрең бар иде. Юк. Үлдердем. Ярар, Әмирхан, әйдә сөйлә. И предприниматель буласы килә. Предприниматель буласың килә. Ярар, Камил, синең белән танышабыз. Исәнмесез, минем исемем Камил, мин 8 сыйныф укучысы. Мин көрәш белән шөгыльләнәм, татар телен яратам, конференцияләргә йөрим. Бу шулай. Менә синең командашларың шулай кем булырга хыялланалар дип әйттеләр. Син кем булырга хыялланасың? Мин бизнесмен булырга шөгыль. Ой. Бизнесмен булырга телисең. Әйе. Каршы алабыз сине, Камил, Амирхан, Амил, бергәләшеп сезгә ничегрәк мөрәҗәгать итәргә командагызның исеме? Кәттәләр командасы безнең. Амил, шулаймы? Шулай булсын. Булсын шулай, Кәттәләр командасында бүген Амил, Амирхан һәм Камил булачак актер, предприниматель һәм бизнесмен. Көндәшләр белән танышмы сез? Таныш. Таныш, ә менә без әлегә кадәр таныш түгел, ул кимчелекне хәзер үк безгә төзәтергә кирәк һәм без сезне сезгә тапшырабыз. Исәнмесез, минем исемем Салават, мин шигырьләр язам һәм очучы буласым килә. Салават, каршы алабыз сине һәм күчәбез синең командашларыңа. Сәлим, рәхим ит. Минем исемем Сәлим. Мин китапларны укырга яратам һәм спорт белән шөгыльләнәм. Минем исемем Амир. Мин IT сфера белән шөгыльләнәм һәм киләчәктә программист булырга телим. Әмир, Сәлим һәм Салават бергәләшеп сезнең команда исеме? Тимерләр. Әлеге командада булачак очучы, программист һәм Сәлим. Инженер. Инженер. Менә алар безнең каршыбызда. Менә шундый егетләр бүген безнең тапшыруыбызда. Минем исемем Аделя Бектимирова һәм без башлыйбыз беренче турны. Безнең белән калыгыз. Тапшыруыбызның беренче турын башлар вакыт килеп җитте һәм бу өлештә менә шулай тиз арада без сезгә бер балл тәкъдим итәбез. Бер балл туплыйсыгыз килә торгандыр, шулаймы? Әйе. Әйе. Гомумән алганда, бүгенге уенда җиңергә теләк бармы? Әлбәттә. Ә менә кайсы команда җиңәр? Менә Кәттәләр командасы бар, Тимер командасы бар. Без инде без. Кәттәләр, ягъни. Әйе, кәттәләр. Тимерләр, нишлибез бу очракта? Димәк, тимерләр оталар. Күрербез, күрербез. Салават, син ничек уйлыйсың? Мин тимерләр оталар дип уйлыйм. Шулай дип уйлыйсың? Әйе. Ярар. Әмма сиңа уйларга гына түгел, шулай ук җавап бирергә дә кирәк булачак синең командаң җиңсен өчен. Әзермесез? Әйе. Һәм инде беренче баллны хәзер үк тупларга мөмкин. Моның өчен без сезгә дешифровщик биремен тәкъдим итәбез. Сез бит инде яшьләр, сез хәзерге гаджетлар белән яхшы эш итәсез, шулаймы? Ә менә инде төймәле телефон күргәнегез бармы? Әйе. Әйе. Аның белән кулланганыгыз бармы? Әйе. Һәм менә шушы принцип буенча бу биремебез дә булачак. Ягъни, без сезгә хәрефләре яшеренгән сүзне тәкъдим итәбез. Әлеге сүзләрнең хәрефләре саннар белән капланган һәм шушы саннарны кулланып, саннар астында булган хәрефләрне кулланып дөресрәге, сезгә сүзне җыярга кирәк булачак. Әзер булсагыз, карыйбыз экранга һәм беренче биремне сезгә тәкъдим итәбез. Спорт төре яшеренгән, миңа калса, сезгә әлеге спорт төре бигрәк тә таныш. Сез барыгыз да әзме күпме спорт белән шөгыльләнәсездер. Димәк, кем белә, төймәгә басырга кирәк, төймәгә басты беренче булып Әмирхан, ә димәк, кәттәләр командасы. Сезнең җавап? Мин думаю, теннис. Теннис дип уйлыйсың син, карыйбыз, тикшерәбезме? Синең җавапны? Юкмы? Әйе. Тикшерәбез сезнең җавапны. Игътибар экранга. Теннис әлеге сорауның дөрес җавабы. Димәк, бер балл кәттәләр сезнең файдага китә. Әмирхан, әз генә кыюрак, шулаймы? Дөрес җавапны э, бирдең һәм тәүге баллны әлеге тапшыруның тәүге баллы нәкъ менә сезнең файдага китте. Ә әллә алай гына да түгел. Беренче турны нәкъ менә сез башлап җибәрәчәксез, ә димәк, алты сорауның барысы да сезнең өчен ачык булачак. Менә хәзер инде аңладыгыз, төймәләр белән нәкъ шулай эш итәбез, яме алга таба. Ә без исә беренче турның кагыйдәләрен аңлатабыз. Бу өлештә без сезгә 6 сорау әзерләп куйдык. Сорауларның барысы да экранда кәрәзләр артында яшеренгән булачак. Әлеге кәрәзләргә карап, сез төрле предметлар, символлар, рәсемнәр күрергә мөмкинсез. Һәм инде алар да сезгә әзме-күпме дәрәҗәдә сорауның темасы турында да искәртеп торырлар. Әмма игътибарлы булыгыз, чөнки кайчак алар сезне бутарга да мөмкин. Шунысы да мөһим, һәрбер дөрес җавап бер балл белән бәйләнә, ә димәк, барлыгы һәр команда өчәр балл туплый ала әлеге тур нәтиҗәләре буенча. Сорауларны мин сезгә чиратлашып бирермен, ягъни мин сезгә мөрәҗәгать итәрмен чиратлашып, ә инде сез сорауны, ягъни кәрәзне үзегез сайларсыз. Беренче булып сезгә мөрәҗәгать итәм, кәттәләр командасы. Сездә инде бер балл бар, шулаймы? Әйе. Шатланасыз. Әйе. Әмма шатланырга иртәрәк. Ни өчен? Чөнки алга таба безне дүрт тур сораулар һәм җаваплар көтә. Һәм беренче сорау сезне нәкъ менә хәзерге мизгелләрдә көтә. Игътибар экранга. Сезгә кәрәзне сайларга кирәк. Кайсы теманы сайлыйсыз, кайсы кәрәз сезгә якынрак? Беренче. Беренче кәрәзне сайлыйсыз, менә шулай э, милли киемнәрдә торалар әлеге пар һәм сезнең өчен татар теле буенча сорау. Кайсы сүздә х хәрефе языла? Камил рәхим ит. Рөхсәт сүзендә х хәрефе языла. Рөхсәт сүзен сайлап аласыз, карыйбыз экранга, тикшерәбез сезнең җавапны. Игътибар, сезнең җавап дөрес калган очракларда без х хәрефен язабыз һәм экранда да без Моның турында күрәбез. Әфәрин. Камил, бизнесмен булам дигәнең, шулаймы? Нинди өлкәдә бизнес корабыз? Э, хәзерге вакытта мин э, строитель буласы килә. Минем әтием дә строитель, шуңа күрә мин аның э, ничә әйтим инде, аның янына китәсе килә һәм строитель буласы килә. Димәк, ниндидер э, төзү буенча компания була, шулаймы? Менә бит э, Амирхан да предприниматель булам дигән инде, ул да бизнес белән бит инде э, чиктә, шулаймы, бәйле, бәлки уртак бизнес ачырсыз. Бәлки. Бәлки алай. Менә Амирханны уртак партнер буларак күрәсеңме син? Мин аны күрәм. Без аның белән бик яхшы дуслар. Ә менә син, Камил, ничек уйлыйсың? Дуслар арасында бизнес алып бару ул дөрес әйберме, юкмы? Үпкәләшләр чыгарга мөмкин, чөнки финанс якка килгәндә дә, башка төрле якларга килгәндә дә. Ничегрәк аны хәл итәргә? Мин шундый фикердә. Минем Амирханга ышанычым бар. Бәлки мин ниндидер кешене алсам, Марат булсын. Мин аңа ышанычым булмый. Һәм Мескен Марат. Менә безне караган бер Марат хәзер шикләнеп куйды. Ни өчен мине Камил бизнеска алмый дип. Әмма Әмирханга ышаныч бар. Әмирханга ышанычым бар. Ул миңа булыша. Нинди эшләрдә булыша? Өй эшләрен күчерергә бирәме? Өй эшләрен дә күчерергә бирә. Мин дә аңа бирәм. Әмирхан, менә сиңа ышаныч зур. Ә син чыннан да ышанычлы кеше, чөнки тәүге баллны да нәкъ менә син отып алдың, менә шулай тиз арада төймәгә басып. Менә син Камилне шулай ышанычлы кеше буларак күрәсеңме? Әйе. Менә бит. Димәк, э, яңа йортлар яисә яңа ниндидер объектлар Казанда нәкъ менә сездән булачак. Уңышлар телим сезгә барлык эшләрегезгә һәм күчәбез көндәшләргә. Хәлләр? Әйбәт, рәхмәт. Кайсы сорауны сайлыйсыз? Әйдәгез, өченче сорауны. Өченче сорауны ачабыз. Махсус сезнең өчен э, бүгенге тапшыруда астрономия белән бәйле сорау. Димәк, кайсы йолдызлыкның иң якты йолдызлары М хәрефен хасил итә? Аккош, Орион, Кассиопея яисә Зур Җидегән? Кайсы йолдызлыкның иң яхшы йолдызлары М хәрефен хасил итә? Аккош, Орион, Кассиопея яисә Зур Җидегән? Орион. Орион дип кабул итәбез. Әйе. Әйе, әйе. Карыйбыз, тикшерәбез сезнең җавапны. Ә дөрес җавап экранда. Ул Кассиопея йолдызлыгы кызганыч дөрес җавап биреп булмады бу очракта. Әмма борчылырга иртәрәк. Чөнки алга таба сораулар, биремнәр бик күп булачак. Салават. Син очучы булырга хыялланасың, шулаймы? Ни өчен әлеге һөнәрне сайлап алдың? Мин османны яратам һәм османнан җиргә карарга ул бик матур дип уйлыйм. Ә, бу хыялыңа ирешер өчен нәрсә эшләргә кирәк? Менә бүгенге көннән бәлки ниндидер тренировкалар узасыдыр, ниндидер теория укыйсыдыр. Ну, беренчедән, физиканы һәм математиканы биреп белергә. Яхшы беләсеңме соң? Әйе. Физика һәм математиканы, димәк, яхшы беләсең. Әйе. Сезнең гомумән алганда командагыз менә шулай күбрәк математика, физикага тартыла, шулаймы? Информатикага тартыла. Ә, Сәлим, син инженер булырга телисең, нинди өлкәдә э, эшләргә телисең дип әйтик? Мин яңа технологияләрне уйлап табарга телим. Димәк, Сәлим, яңа технологияләр дисең, ниндирәк э, технология сиңа бүгенге көндә җитми? Менә синең тормышыңны тагын да җиңеләйтер өчен нинди технология кирәк? Нинди машина кирәкме? Ниндидер устройство кирәкме? Нинди техника кирәк моның өчен? Вот без э, машинада йөргәч, э, бик каты пробкаларга э, Эләгәбез. Аһа. э, миңа ул бик э, ошамый һәм һәм мин телим э, Очып йөрергә. юк, юк, телепортаторны ясарга. Телепорт машинасы кирәк. Менә миңа да бик кирәк иде. Мин менә беләсеңме, әз генә остарак уйлыйм. Миңа машинада фен булса, менә мин кайчак уйлап йөрим, фен булса машинада миңа җитә иде. Э, Өйдә чәчне киптермәс өчен. Ә менә сиңа телепорт кирәк. Шактый менә шундый зурдан-зурдан хыяллар, Әмир. Син менә информатика юнәлеше белән китәм дигән идең. Әйе. Э, Ниндирәк сферада эшлисең, ни эшлисең? Төрле сферада эшлим. Э, Менә хәзер вакытта мин э, яңа теле, яңа Telegram ботны эшлим. Һәм инде бу минем бишенче, бәлки алтынчы Telegram бот, ул минем лицей өчен. Һәм инде бары бүтән проектлар минем өчен IT сфера ул бик мөһим һәр кешегә, чөнки аның белән без безнең гомеребезне Җиңеләйтәбез. Җиңеләйтәбез. Җиңеләйтәбез, чыннан да. Димәк, син бүгенге көндә үк әлеге юнәлеш буенча шөгыльләнәсең һәм инде беренче адымнарыңны да ясыйсың. Акча аласыңмы моның өчен? Әлеге вакытта юк. Портфолио җыясың үзеңә, шулаймы? Чөнки ул минем опыт кебек хәзерге вакытта. Тәҗрибә туплыйсың. Әйе. Әфәрин, егетләр, барыгыз да булгансыз, хыялларыгыз зурдан. Инде бүгенге көндә дә сез беренче адымнарыгызны ясыйсыз. Алга таба сезнең белән дәвам итәрбез э, танышуны, әңгәмәбезне. Һәм инде э, сезне дә сагынып беттем, шуңа күрә әйдәгез. Ә, менә бит җавап та бар шикелле. Дүртенче. Дүртенче, менә күренеп тора, ул актер, аның бит хәрәкәте дә менә шундый зурдан, кечкенә генә хәрәкәтләре юк аның. Буш калган өлештә нинди сан булырга тиеш дигән сорау, кыска гына менә шундый җавап бар дип уйлыйм. Сездә кәттәләр командасы. 11. 11 дип уйлыйсыз, ничегрәк әлеге җавапка килдегез? Э, чөнки 9 һәм 4, 4 ул 2 тапкыр 4, ә 9 ул 2 тапкыр 4 һәм 1. 7 ул 2 тапкыр 3 һәм 1. Һәм 5 ул 2 тапкыр 2 һәм 1. Ә 11 ул 2 тапкыр 5 һәм 1. Кабул иттек сезнең җавапны. Карыйбыз экранга, дөрес җавапны беләбез. Ә дөрес җавап экранда 11. Чыннан да сезнең көндәшләрегез дә без дә җавап бирик, без дә җавап бирик дип торган идек. Әмма ул сезнең соравыгыз һәм сезнең бер балыгыз. Афәрин. Егетләр, нишлибез? Әйдәгез, бишенчене. Бишенчене сайлап алабыз. Сезнең өчен бүген фото сорау бишенче кәрәздә. Игътибар белән карыйбыз экранга һәм фото сорау. Кайсы җан иясе кышын йокыга тала? Төлке, керпе, куян яисә тиен. Кайсы җан иясе кышын йокыга тала? Сорау аңлашылаймы? Ага. Ярый. Ярый. Керпе. Керпе дип уйлыйсыз, карап экранга тикшерәбез. Әгәр дә сезнең җавап дөрес икән, ул яшел белән янып тора, димәк, сезнең җавап дөрес, шулай ук бер балл э, сезнеке. Афәрин. Юк, Әмилгә карыйсызмы, ул кул чапканда да эре-эре хәрәкәтләр ясый. Чын актер, менә карасаң. Камил дә предпринимательләр шикелле, бизнесменнар шикелле басып тора. Икенче сан махсус сезнең өчен. Рәсемдә барлыгы ничә өчпочмак бар? Амил, җавап бар дип уйлыйм сездә. Яра. Давай. Әйдә. Булсын. 12. 12 булсын. Булсын 12. Карыйбыз экранга, тикшерәбез сезнең җавапны. Алар чыннан да 12. Амил менә шулай барысын да санап чыгарды. Егетләр, сез дә булышкансыздыр дип уйлыйм. Һәм сезнең җавабыгыз дөрес. Соңгы сорау ул сезнең өчен, карыйбыз экранга. Мисалны дөресләр өчен бер шырпының урынын үзгәртергә кирәк. Бары бер генә шырпының урынын үзгәртеп, мисал дөрес була. Бер шырпыны алабыз һәм бу бишкә Куябыз. Куябыз. Нинди сан килеп чыга? 11 плюс плюс 55. 55. Ага. Килеп чыга? Килеп чыга. 66. 66. Карыйбыз экранга. Тикшерәбез сезнең җавапны. 11-гә 55-не кушкач, 66 килеп чыга. Моның өчен без нибары бер генә шырпының урынын үзгәрттек. Афәрин, егетләр. Беренче турдан соң исәп. 2-гә 3 кәттәләр сезнең файдага һәм инде гомуми нәтиҗә 2-гә 4 кәттәләр командасы янә сезнең файдага алкышлар. Әлеге өлештә без сезгә берничә пар сүзләр, яисә сүзләр һәм рәсемнәр әзерлибез. Бер баллны туплар өчен сезгә 5 парны да төгәл тоташтырырга кирәк булачак. Ә инде җавап бирер өчен янә төймәгә басырга. Сезнең төймәләрегез каршыгызда һәрвакыттагыча. Бу очракта сезгә җитезлек тә кирәк булачак, ягъни кайсы команда беренче булып баса, шул команда җавап бирә. Әгәр дә команда ялгыша икән, сүз көндәшләргә күчә һәм бу очракта балл туплау мөмкинлеге дә нәкъ көндәшләрдә булачак. Карыйбыз экранга беренче бирем тарихи корылмалар белән бәйле. Тарихи корылмалар һәм аларның исемнәре. Әмир, җавап бар, рәхим ит. Франция ул Лувр. Хиндистан ул Тадж-Махал. Россия Василий Блаженный храмы. Мисыр Сфинкс. Италия Колизей. Кабул иттек сезнең җавапны, карыйбыз экранга, тикшерәбез бергәләшеп. Италиянең Колизей, Мисырда урнашкан Сфинкс Василий Блаженный храмы, Россиядә урнашкан Франциядә Лувр, ә инде Һиндстан Тадж-Махал белән э, дан тота, танылган дип әйтергә мөмкин. Җавап дөрес, афәрин, бер балл сезнеке. Менә бит дөресрәге, сездән дә җавапны көткән иде Камил, чөнки сез тарих белән шөгыльләнәсез, шулаймы? Юк, мин Россия тарихы белән э, шөгыльләнәм, шуңа күрә мин моны белмим. Ә, ярар, ярар. Алайса сораулар юк. Монда Василий Блаженный храмы гына туры килә иде бу очракта. Шуңа да күрә сез э, мөмкинлекне калдырдыгыз көндәшләргә. Э, чираттагы сорауга күчәбез. Ул җиләк-җимешләр белән бәйле. Игътибар экранга. Җавап бар, Әмир, рәхим итегез. Так, беренче ул авокадо. Икенче Пу-пу-пу. Икенче ул папайя. Өченче маракуйя, дүртенче лайм һәм бишенче грейпфрут. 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 Кабул иттек сезнең җавапны, карыйбыз экранга, тикшерәбез. Авокадо, папайя, маракуйя, лайм һәм грейпфрут әнә шундый тәртиптә урнашканнар иде алар. Бердән бишкә алып, афәрин, бер балл янә сезнеке, Тимер командасы. Амин. Сез билгеле бакчада үскән җиләк-җимешләрне яратасыз. Әйе. Патриот, әйме? Россия тарихы, бездә үскән җиләк-җимешләр. Кызганыч, егетләр, менә шулай тур узып китте. Ә инде балаларга килгәндә, алар шулайрак китте. Бу өлештә 2-гә 0. Икенче тур өчен, ә инде гомуми нәтиҗә 4-кә 4 һәм сез тигезләштегез, хөрмәтле командалар. Катнашларыбызның хәтер сәләтен тикшерер вакыт килеп җитте. Моның өчен без нибары 16 рәсем әзерләп куйдык. Әлеге рәсемнәрнең барысы да экранда шакмаклар артында яшеренгән булачак һәм берничә мизгелгә без барлык рәсемнәрне һәм аларның кайда урнашканын күрсәтербез. Сезнең, егетләр, төп бурычыгыз бу очракта аларны истә калдырырга, чөнки соңыннан ике сорау яңгыраячак. Әлеге сорауларга җавап бирер өчен янә төймәләр белән эш итәбез. Төймәгә баскан команда җавап бирә. Шунысы да мөһим, әгәр дә сез ялгышасыз икән, сүз көндәшләргә күчми һәм без шунда ук дөрес җавапны тикшерәбез. Сөйләштекме? Әйе. Сөйләштек. Хәтер сәләтегез әйбәтме? Әйе. Әйе. Каян беләсез? Хәзер күрәрбез. Хәзер күрәрбез. Шигырьләр ятлыйсызмы? Әйе. Әйдәгез, бер матур шигырь. Әйдәгез. Әйдәгез. Бүген сине йөрәгемнән алып аттым һәм шаккаттым. Җирләр тетрәмәде, күкләр күкрәмәде, кояш каралмады, йөрәк канамады. Ә мин юләр күпме вакыт куркып йөрдем, йөрәгемне кулым белән тотып йөрдем. Бәрелеп китсә, канар дидем, очкын төшсә, янар дидем, таулар төскә авар дидем. Бүген сине йөрәгемнән йолкып аттым һәм шаккаттым. Җирләр тетрәмәде, күкләр күкрәмәде. Узды бар да тып-тын. Калды бары күңелемдә бер уч бушлык. бер уч сагыш һәм таралмас бер моң. Афәрин, Әмир! Менә шундый иҗади пауза ясап алдык, инде хәзер биремгә дә күчәр вакыт килеп җитте. Игътибар экранга, хөрмәтле дуслар, сезнең каршыгызда 16 16 шакмак һәм алар берничә мизгелдән рәсемнәргә әверелә. Игътибар! Өч, ике, бер. Вакыт тәмам һәм без сорауларга күчәбез. Исә калдырып булгандыр дип ышанып калам һәм игътибар. Сорау тулаем яңгыраганнан соң төймәгә басырга мөмкин булачак, яме? Кайсы шакмакларда кувшин рәсеме күрдегез? Салават, сез беренче идегез. 5, 13. 5 һәм 13 дигән җавапларны кабул итәбез сездән. Игътибар экранга. 5 һәм 13 әнә шундый да әлеге сорауның дөрес җавабы. Димәк, без хаклы рәвештә күчәбез тагын бер сорауга. Ул әлеге турның соңгы соравы, шуңа күрә игътибарлы булыгыз. Кайсы шакмакларда дельфин рәсеме бар иде? Рәхим итегез, Тимер командасы. 4, 6 һәм 12. 4, 6 һәм 12. Карыйбыз экранга. 4, 6 һәм 12. Афәрин, егетләр, тагын бер кат әлеге алкышлар сезгә. 2-гә 0. Сезнең файдага Тимерләр командасы һәм гомуми нәтиҗә 6-га 4 Тимерләр сезнең файдага. Егетләр, афәрин сезгә. Сез яраткан дешифровщик биреме. Бу өлештә без музыка уен коралын яшереп куйдык. Сезнең өчен игътибар экранга. Музыка уен коралы 6 хәреф. Җавап бар дип уйлыйм сездә. Салават, рәхим итегез. Гитара. Гитара дигән җавапны кабул иттек үзегездән. Рәхим итеп карыйбыз. Гитара әлеге сорауның дөрес җавабы һәм өстәмә бер балл яны сезнеке. Ә димәк, гомуми нәтиҗә 7-гә 4. Сезнең файдага Тимерләр командасы, әмма барысы да үзгәрергә мөмкин, чөнки хәлиткеч дүртенче турда барысы да сезнең кулларда. Ул нәрсәдән торачак әлеге тур? Без сезгә бары тик сүзләр әзерләп куйдык. Әлеге сүзләрне сезгә үзара аңлатырга кирәк булачак. Ягъни берегез аңлата, икегез аңларга тырыша һәм безгә дә яңгырата. Шунысы да мөһим, барлык сораулар һәм аңлатулар өчен нибары бер генә минут, ягъни 60 секунд вакыт биреләчәк. Барлык сүзләр бер тема белән берләшкән булачак һәм игътибар бүгенге тема информатика. Миңа калса, ул сезнең барыгызга да таныш, чөнки мәктәп программасына да керә торган тема. Шулай бит? Әй. Әй. Шулай. Сезгә мөрәҗәгать итәм, Тимерләр командасы. Менә хәзер сез әз генә алда барасыз һәм сездә сайлау мөмкинлеге бар. Кем әлеге турны башлый? Сезме, әллә көндәшләрме? Без. Әйдәгез, көндәшләр. Ну, ярар, әйдәгез без, әйдәгез без. Сез башлап җибәрергә телисез, чыннан сезгә башламаска инде информатика темасы, сездә инженерлар, математиклар, физиклар, барысы да барысы да сездә. Димәк, сез башлап җибәрәсез. Кайсыгыз аңлата сүзләрне? Мин. Димәк, Салават, син каласың. Әйе. Син каласың үз урыныңда, рәхим итегез, егетләр. Бирегә Әмир һәм Сәлим, Салават, син каласың үз урыныңда. Аның белән кеше авырый. Ну, ул Вирус. Кабул иттек. телефонга э, домой функциясын басарга дип Звонок. башта беренче кирәк код, кодны язырга. Номер телефона. 8 9 плюс 7. Юк, ул түгел. Нәрсәсе? Ши, шифр. Не Юк. знаю, юк. Беренчедән аны кирәк кертергә, аннары син телефон белән куллана аласың. Код. Юк. Пароль. Кабул иттек. Ул компьютер, э, компьютерда, ләкин ләкин телефонда аны белән кулланырга ярый. Экран. Экран. Монитор. Клавиатура. Мышка. Юк. Мышка. Ул, Юк. ул функция үзенең компьютерында. Алга күчмимсең? Әйдәгез алга. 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 Ул принтерларда бар, шундый. Печать, краска. Юк, син анда куясың кәгазьне, аннары ябасың. Кабул иттек. Вакыт тәмам, бу соңгы сүз. Рас- Раскладной компьютер. Ноутбук. Ноутбук. Әйе. Кабул иттек, рәхим итегез үз урыннарыгызга. Менә шулай, егетләр, сезнең өчен бүгенге тапшыруыбызның сораулары һәм биремнәре тәмам. Афәрин сезгә. Ә без күчәбез көндәшләргә. Сезнең кайсыгыз аңлата? Мин аңлатам. Камил, син каласың үз урыныңда. Мин һәм Әмирхан, рәхим итегез бирегә. Нәкъ шундый ук шартлар, аналогик биремнәр, версияләр булса, күп итеп, күп итеп әйтегез. Э, белмәсәгез алга дип әйтәбез һәм чираттагы сүзгә күчәбез, яме? Ярар. Соңгы сүз дигәндә мин сезгә соңгы сүз дип әйтермен. Вакыт тәмамлангач, мин сезгә соңгы сүз дип әйтәм. Уңышлар телим сезгә. Әзерме? Әзер. Ә сез әзерме? Әзер. Башлыйбызмы? Башлыйбыз. Башладык. Роутерда роутер нишли? Өйдә. Wi-Fi бирә. Wi-Fi икенче сүзе. Интернет. Кабул иттек. Э, менә син язасың, язасың да, анда э, сүздән икенче сүзгә күчерә, күчерә кирәк булганда, шундый кнопка басасың. Копирование. Юк, юк, э, син, допустим, язасың привет, аннары нәрсә язасың да, аннары как дела Enter. Юк. Отправить. Юк. Син язасың, аннары син сүзне кушылып яза алмыйсың өчен. Пробел. Пробел. Кабул иттек. Син аны DVD-га тагасың. Диск. Кабул иттек. Э, аның белән э, бер бумага, бумагадан чыгарталар. Принтер. Кабул иттек. Син нәрсә утырасың? Э, Клавиатура. Юк. Син нәрсә карыйсың? Монитор. Монитор. Юк. Әйбер, аста, аста әйбер. Компьютер. Кабул иттек. Алга. Вакыт тәмам. Әйдә аңлатып карыйбыз. А, ярар. Э, мошенниклар шылтыратканда нәрсә дип, э, нәрсә дип шылт, ну, языла э, синең телефонга. Анда, допустим, нәрсә языла. Сообщение килгәндә анда мошенниклар язса, сиңа телефон үзе защита куя да нәрсәдер әйтә. Помощник. Спам. Кабул иттек. Кабул иттек, рәхим итегез үз урыннарыгызга, әле алкышлар сезгә. Ниһаять, нәтиҗәләр чыгарыр вакыт килеп җитте, хөрмәтле катнашучылар, егетләр. Дулкынланасызмы? Әйе, бераз бар. Бераз бар. Юк. Юк. Юкмы? Юк. Ниндирәк нәтиҗәләр дип уйлыйсыз? Без җиңдек. Без җиңдек. Әйе, без җиңдек. Без җиңдек. Ярар, хәзер карарбыз. Димәк, дүртенче тур нәтиҗәләре буенча исәп дүрткә алты, кәттәләр сезнең файдага. Һәм дә бу турның җиңүчеләре чыннан да сез, ә инде гомуми нәтиҗәгә килгәндә бер балл аерма белән 11-гә 10 нәтиҗәсе белән Тимерләр командасы. Сез җиңүчеләр! Менә шулай әйткәнемчә, кайчак бер генә балл да менә шулай уенны хәл итә һәм уенның нәтиҗәсенә э, йогынты ясый. Бу очракта исә әлеге балл сезнеке һәм сез әлеге уенның җиңүчеләре. Тагын бер кат котлыйбыз. Әйдәгез, менә җиңү турында берничә сүз. Без бик шатбыз. Рәхмәт безнең кардәшләргә. Кәттәләр командасы. Сез чыннан да кәттә беренчедән. Икенчедән, сез бу уенны матур башкарып чыктыгыз. Сорауларга җавапларны бирдегез. Үзегезнең белемнәрегезне күрсәттегез. Бер генә балл аерма ул менә шулай сизелмәскә дә мөмкин, әмма бүгенге уенда менә шулай килеп чыкты. Әмма сезне җиңелгән команда дип әйтергә мөмкин түгел, чөнки сез чыннан да чын мәгънәсендә җиңүчеләр. Көмеш медальле җиңүчеләр. Котлыйбыз сезне шулай һәм зур рәхмәтләребезне белдерәбез. Бездән сезгә истәлекле бүләкләр, аларны безгә тапшыруыбызның фәнни консультанты Әнвәр Нурәхмәт улы Хуҗиәхмәтов җиткерә. Бик зур рәхмәт аңа. Аннан тыш Галәскар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры һәм шулай Габдулла Кариев исемендәге Казан татар дәүләт яшь тамашачы театрында сезне чакыру билетлары белән бүләкли. Театрларга да рәхмәтләребез чиксез. Ә без исә Тамчы шоу интеллектуаль күңел ачу тапшыруының иҗат төркеменнән һәм әлбәттә 7 лицей укучылары исеменнән сезне якынлашып килүче Яңа ел бәйрәме белән котлыйбыз. Санаулы мизгелләр калып бара. Безнең яңа 2025 елга аяк басуыбызга. Яңа ел сезнең тормышыгызга бары бәхетле хәбәрләр генә китерсен һәм әлбәттә безнең тапшыруыбызны да яңа елда карарга онытмагыз. Сау булыгыз!